Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Қырық ел ремонтсыз, Түзүчеләр проспектындағы 35-ші йортта яшәүчеләр үз кыйынлыклары белән ортаклаша. Когда канализацией пахнет, мы там задыхаемся. 9 этажей. Состояние окон на этом видно. Алдан әзір булып торыйк. Жауаплы затларга гадәттән тыш хәл очракында кирәкле киңәшләр бирәләр. Внимание! На территории района объявлена воздушная тревога. Не подходите к окнам, укройтесь в безопасном месте. Төзекләндерү эшләренә әзерлек. Әлмәтлеләр үз фикерен белдерде. Новое строительство проезжей части, парковочные места делаем, стараемся максимально расширить. Әлмәттә йорт эчендәге газ үткәргечтә зәңгәр ягулык урынына су аккан 2 очрак теркәлгән. Пушкин урамындагы 39А номерлы фатирда авария хәлендәге газны сүндергәннәр. Бу жылыту газ колонкасын үз билдеген белән урнаштырудан килеп чыккан ди белгечләр. Хуҗалар шлангларны бутаган. Төзүчеләр проспекты буенча 45А номерлы йортта да шундый ук очрак булган. Бу фатирга соңгы техник хезмәт күрсәтү ел ярым элек үткәрелгән, ә узган елны белгечләр анда эләгә алмаган. Үзешчән мастерларга, газчыларга авария эшләренең бәясен кайтарырга туры киләчәк. Турбаларны ачу процессында югалган газ, боз бөкеләре барлыкка килгән очракта алыштырырга туры килә торган газ турбалары. Моннан тыш аларга административ җаваплылык һәм җитди штраф яный. Ә ул исә узган елдан 5 тапкырга арттырылган. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләргә, мәктәп укучыларына һәм хезмәт коллективларына һава тревогасы булганда үзләрен ничек тотарга өйрәтәләр. Соңгы көннәр вакыйгалары аркасында мәгариф учреждениеләрендә һәм зур биналарда әлеге укытулар даими рәвештә үткәрелергә тиеш. Бу коллективларның бердәм җыелып, сыену урыннарына төшүе өчен эшләнә. Шундый укытуларда безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Пилотсыз очкычлар һөҗүме вакытында үзеңне ничек тотарга өйрәтүче кагыйдәләрне бүген һәркем белергә тиеш. Нефтче мәдәният сараенда һава һөҗүме булган очракта кая чабарга, нәрсәләрне үзең белән алырга икәнлеге турында тагын бер кат инструктаж үткәрделәр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре әйтүенчә, бинадагы кешеләр мөмкин кадәр иң түбән подвал катларына тиз төшәргә тиеш. Һава һөҗүме вакытында лифт белән куллану катгый тыела. Ә фатирда булганнарга тәрәзәсез урын табырга кирәк. Мисал өчен юыну бүлмәсендә идәнгә утырырга кирәк. Тәрәзәләргә якын килергә ярамый. Әгәр дә дроннар һөҗүме вакытында кешеләр урамда булса, аларга ашыгыч рәвештә якын бинада подвал ише урынга яшеренергә кирәк. Транспортта йөрүчеләргә дә оннан чыгарга кирәк. Внимание! На территории района объявлена воздушная тревога. Не подходите к окнам, укройтесь в безопасном месте. Будьте бдительны и сохраняйте спокойствие. Данное учебно-тренировочное занятие необходимо для того, чтобы... Бу укыту күнегүләр персоналда гадәттән тыш хәлләрне кулланганда аларга ярдәм итә алырлык күнекмәләр эшләү өчен кирәк. Тыныч, тавышсыз аскы этажларга төшү гадәте кирсен өчен. Ситуации, случаев без паники, четко и ясно эвакуироваться из здания. Урсала микрорайонындагы 15-нче балалар бакчасында да бүген йокы вакытында сигнализация яңгырады. Балалар оешкан төстә киенделәр һәм тыныч кына подвалга төштеләр. Балалар бакчасы мөдире Елена Инзирова билгеләп үткәнчә, мондый күнегүләр аларның балалар бакчасында беренче тапкыр гына үткәрелми. Подвал бүлмәсендә җылы, якты, су, коры паек һәм хәтта уенчыклар да бар.
каждый сотрудник ответственен. Һәр хезмәткәр ни өчен булса да җаваплы. Кемдер су, кемдер ашау өчен төркемнәрдә тәрбиячеләр, бер олы кешегә 15 бала исәбеннән тәрбиячеләр билгеләп куелган. Пешекчеләр, кеше тәрбиячеләр, ишек алдычылар да билгеләнгән урыннарга беркетелгән. Балаларга без уен уйныйбыз дибез, качышлы уйныйбыз, ләкин бөтенебез бергә качабыз дип аңлатабыз. Шуңа балалар куркып калмыйлар. А если у нас по антитеррору, мы прячемся. Здесь тоже мы играем в прятки, но прячемся все вместе, не по группам. То есть вот дети уже, они и не паникуют, конечно, уже привыкли, мы играем в прятки. Вот объясняем так, то, что они у нас маленькие. Внимание! Учебная тревога. Угроза атаки БПЛА. 6 и 7 классы эвакуируются в подвальные помещения через гардероб. 1 классы эвакуируются в актовый зал. 2, 3 классы проследуйте в гардероб. Мондый хәбәрдән соң һәр укучы тиз арада җыелып түбән катларга төшәргә тиеш. 24нче мәктәптә уку сиренасы кысаларында 573 укучы һәм 42 хезмәткәр сыйыну урынына эвакуацияләнде. Мәктәп директоры Олеся Ягафарова әйтүенчә, сигналның кайчан яңгырашагын беркем дә алдан белмәгән. Да, мы эвакуируемся вместе с медицинским персоналом, у нас есть аптечка. Бездә сыйыну урыннарында аптечка бар, ләкин кайбер укучыларның үз эчә торган дарулары бар. Аларны һәм суны ата-аналардан балаларның портфельләренә салып куюларын При сорыйбыз. особенностях организма ребенок должен иметь необходимые препараты. Мы призываем каждого родителя ежедневно с собой к ребенку в портфель класть бутылочку с водой, чтобы ребенок имел возможность попить, но подвальное убежище обеспечено всем необходимым. Алсу Ахмеджанова, Олег Павлов, Александр Исаков, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт компаниясе. Быел Әлмәт районында 51 ишек алды төзекләндереләчәк. Эшләр Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның «Безнең ишек алды республика» программасы кысаларында башкарылачак. Традиция буенча төзекләндерү эшләре фикер алышудан башлана. Шулай кичә яшьләр үзәгендә программага кергән ишек алларында яшәүчеләрнең бер өлеше белән очрашу узды. Җыелышта кураторлар программаның этаплары турында сөйләде. Халык кызыксындырган сорауларны бире алды. Теманы Алсу Нуриева дәвам итә. В рамках программы мы реализуем 6 видов работ, такие как ремонт проезжей части, новое строительство проезжей части, парковочные места делаем, стараемся максимально расширить. Роман Игонин Радищев урамындагы 13-нче йортта яши. Аларның кирү ишеге алдындагы зона юлдан түбәнрәк. Шуңа күрә су җыелудан интегәбез дип сөйли ул. Очрашуда әлеге мәсьәләне хәл итүнең берничә вариантын белә. Программаны башка уңай яклары да бар дип билгеләп үтә. Добавят пешеходную зону рядом с подъездами, которой сейчас нет. То есть машины и пешеходы ходят по одной узкой части дороги, получается. Ишек алларында эшләр башланыр алдыннан халык белән 3 очрашу үткәрелә. Беренчесендә яшәүчеләр төзекләндерү проектына төзәтмәләр кертә. Проектлаучыга кызыксындырган сораулар биреп, үз теләкләре белән уртаклаша һәм территория проблемаларына игътибар итә ала. Җыелышта идарәче компанияләр хезмәткәрләре, архитектор, проектлаучылар һәм район хакимияте вәкилләре катнаша. Сейчас у нас пройдет собрание. Хәзер безнең беренче гомуми җыелыш уза. Аннары идарәче компанияләр икенче җыелыш уздырачак. Сезнең ишегалды тәгаен программага элексен өчен яшәүчеләрнең 71% уңай якка тавыш бирергә тиеш. Җыелыш беркетмәсе төзелгәч кенә эшләр башкарылачак. Собрание оформляется и по нему входит уже официальная программа. Программа кысаларында 6 төрле эш башкарыла. Бу юллар һәм тротуарлар төзү, яисә ремонтлау, яңа яктырту баганалары кую, яисә булганнарын ремонтлау, ком өслеге ясап балалар һәм спорт өчен җайланмалар кую, шулай ук эскәмияләр, чүп-чар өчен савытлар, хуҗалык көнкүреш җайланмалары кую, каты коммуналь калдыклар өчен мәйданчыклар урнаштыру яки яңарту. Без аларны яхшырак хәлгә китерәбез, өстенә махсус корылма куябыз. Һичшиксез барлык ишегалларында да каты коммуналь калдыклар өчен мәйданчыкны кагыйдәләргә туры китереп, норматив буенча урнаштырып булмый. Шуңа күрә уртак фикергә килергә кирәк. Алай барып чыкмаган очракта чүп өчен контейнерлар үз урынында калачак. Если мы не приходим к какому-то общему мнению с вами, значит мы оставляем депо на прежнем месте.
Ишек алдын түклендіру буенча соңгы схема финанслау исәпләгәннән соң кабул ителәчәк. Ул Казанда башкарыла. Акча һәрбер ишек алды өчен аерым түгел, районга бүленеп бирелә. Шуңа барлык схемалар әзер булгач, аларны финанс нормаларына сыюны тикшерү өчен Казанга раслауга җибәрәләр. Нормадан арткан очракта иң беренче чиратта машина өчен парковка урыннары киметеләчәк. Чөнки программа җыю йөрүчеләр өчен каралган. Очрашу кысаларында схемаларны программага кергән ишек алларында яшәүчеләрнең фикерен искә алып үзгәрешләр кертеләр. Мисал өчен Жуковский урамында урнашкан 10 йортта яшәүчеләр утыртылган агачларны саклауны һәм балалар мәйданчыгында коймаларны калдыруны сорадылар. Нам бы хотелось, чтобы соблюдались. Без балалар мәйданчыгында куркынычсыз булуын телибез. Коймаларны алып куймакчы иделәр. Без калдырырга сорадык. Проект безгә ошады. Хәзерге вакытта безнең яшәүчеләр машиналар белән бер юлдан йөри. Ремонттан соң аларның үзләренең юллары булачак. Бу сөендерә. Актуально, потому что сейчас люди ходят просто по проезжей части. Ишек алларында эшләрне һава шартларына карап, якынча март-апрельдә башларга планлаштыралар. Алсу Нуриева, Александр Ицаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Икенче территориаль иҗтимагый үзидарә гражданнары җыелышында Төзүчеләр проспектындагы 35-нче йортта яшәүчеләр күп фатирлы йорт һәм ишек алдының күп санлы проблемаларын билгеләделәр. 40 еллык йортның торышы буенча халыкның сораулары күп җыелган һәм алар елдан-ел хәл ителмичә килә. Безнең төшерү төркеме әлеге йортта яшәүчеләр белән аралашты. Алсу Әхмәтҗанова материалында тулырак. Безнең төшерү төркемен шушы йортта яшәүче халыкның күбесе каршы алды. Аларның һәрберсе үз проблемасын сөйләсә дә, максатлары бер: әлеге йортта, подъезд, подвалда, ишек алдында тәртип урнаштыру. Бу борчыган сорауларның яртысы гына подъездагы канализациясе һәм чүп үткәргечтән килгән ис тынычлап яшәргә бирми диyorlar. Инде бу исәптән котылу өчен яшәүчеләр чүп үткәргечне кулланудан баш тартырга да әзер. Шуның ризалыгына барлык фатир хуҗаларының имзаларын җыю белән мәшгуль. Канализация исе белән низак катлаулырак. Алсу идарәче компаниясеннән хәбәр итүләр бу йортта намуссыз яшәүчеләр белән проблема дәвам итә. Алар үзләре канализация линиясын томалыйлар, шуңа күрә бөтен су подвалга ага. Подвалдан ис өске этажларга тарала. Хочется, чтобы один раз поменяли все. Бер тапкыр шул турбаларны алыштырсалар, безгә дә аларга да рәхәт булыр иде. Сазы ис подъездда һәр көнне. Идарәче оешмада эшләүчеләр безне гаепле итәләр. Канализация ясасыннар иде безгә. Зур турба куйсалар, ул узакка җитәр иде. Если вы туда мусор кидаете, так сделайте нормальную канализацию. Нормальные трубопроводы, все, если они поменяют один раз, это надолго. Когда канализацией пахнет, мы там задыхаемся. 9 этажей. Состояние окон на этом видно. Во всех домах уже... Канализация исе булганда без һава ала алмыйбыз. 9 этаж бу йортта. Подъезд тәрәзәләре бик начар. Бөтен җирдә пластик алмашынып бетте. Бездә һаман агач. Ишекләрне карагызсыз. Шулай ук машина куяр урында юк. Аптырагач тротуарларга куялар. Калкулыклар да кирәк, балалар күп, машина йөртүчеләр чабалар. Лежачие полицейские давно уже просили, чтобы установили. Очень много детей, машины летят. Бүгенге көндә иң актуаль мәсьәлә бу сыену урыннары. Элек бу йортның подвалында сыену урыны булган ди халык. Подвал бүлмәсенең начар хәл аркасында сыену урыны күчерелгән. Хәзер бу йортта яшәүчеләргә һава һөҗүме булган очракта күрше подвалларга качарга туры киләчәк. Әлеге йортта яшәүчеләрнең барлык борчыган сорауларына җавап эзләп без идарәче оешмага мөрәҗәгать иттек. С канализацией проблема в данном доме есть, но следующего характера. Очень часто... Әлмәт водоканал кыюлары бик еш тыгыла. Алар проблеманы оператив рәвештә бетерергә тырышалар. Ләкин канализация тулу белән подвалга ага башлый. Шуңа ис һәм дымлылык өске этажларга менә башлый. Без аны киптерәбез. Ләкин шулай да кайбер кешеләр аркасында канализация кабат тыгыла. Сыену урынын канализация даими томалану сәбәпле бетерделәр. Подвалда гел су җыелганга сыену урынын төзүчеләр урамы 19-20 йортларга күчердек. Из-за некоторых недобросовестных граждан, которые пользуются унитазом как мусорным ведром, колодцы водоканальские опять забиваются, и все у нас идет по кругу. Шулай ук Светлана Захарова кайнар су булма сәбәбен дә аңлатты. Су җылынганны көтеп, агызып тормас өчен стоякларны алыштырырга кирәк ди ул. Ләкин аларны алыштыру өчен йортның барлык фатирында торучыларның да 100% ризалыгын җыю зарур. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базарсинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базарсинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ойык булмаган хәлдә транспорт белән идарә итү җинаять. Тик моны күпләр онытып җибәрә. Татарстан Республикасы Азнакай районы буенча җәмәгать судьялар тарафыннан 2024 елда исерек хәлдә транспорт чарасы белән идарә иткән өчен 153 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Агымдагы 2025 елда ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан спиртлы эчемлекләр кулланган хәлдә руль артына утырган 5 машина йөртүче тоткарланган. Материаллар судка җибәрелгән. Суд каршына баскан Азнакайлыда исерек килеш транспорт чарасы белән идарә итүдә гаепләнә. Ноябрь айында ул Hyundai Elantra машинасы белән Солтангалиев урамы буенча хәрәкәт иткән. Борылышта утларны кабызмаган өчен һәм машина йөрешеннән шикләнеп, аны туктаталар. Алкотестер машина йөртүченең исерек булуын раслый. Алга таба район медицина учреждениесында исереклеккә медицина тикшерүе узуда уңай нәтиҗәне күрсәтә. Тик Карибуллин үз гаебен танымый. Аның раславынча, бу көнне ул сырхаулап торган дару кулланган. Әлегә суд карары кичектерелеп, утырыш 29 гыйнварга күчерелде. Кем белә, бәлки гаепләнүче үзенең югары юридик белеменә таянадыр. Шунысын да искәртеп үтәргә кирәк, 2025 елның гыйнвар аеннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен штрафлар күләме дә сизелерлек артты. Бу хакта ЮХИДИ бүлеге инспекторлары да кисәтә. 21 января 25 Азнакай районы буенча дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тарафыннан исерек хәлдә идарә итүче 5 машина йөртүче рәсмиләштерелде. Әлеге материаллар судка тапшырылды. Шулай ук искә төшерәбез, 2025 елның 1 гыйнварыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуга карата штрафлар күләме үзгәрде. Атап әйткәндә, исерек хәлдә идарә иткән өчен 45 мең сум штраф, шулай ук 2 елга кадәр иректән мәхрүм итү үз көченә керде. Юл иминлеге хезмәткәрләре шунысын да искәртеп үтә. Әгәр кеше үзен начар хис итсә, авырса, ул дарулар кулланса, андый вакытта руль артына утырырга ярамый. Моны кулына машина йөртү хокукы алган һәркем белергә тиеш. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.